Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны котлаудан башлыйсы килә. Бүген халыкара хатын-кызлар бәйрәме, яз бәйрәме. Барыбыз да бәхетле булыйк. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Наилә Гайнанова. Хатын-кыз үзенең сәламәтлеген онытмаска тиеш, чөнки ул әле әни дә, ул әле дәвәни дә, ул әле гаилә учагы да. Свердловск өлкәсенең үзенчәлекле шәхесләре. Әлегә каланың бер скверына Тукай исемен бирү турында шәһәр хакимияте белән сөйләшүләр алып барабыз. Алар тәкъдимнәребезне хуплап чыгар дип өметләнәбез. Уңган хатын-кызлар төмәнне гөрләтә. Төрлесен өйрәнәбез бер-беребездән, һәм шулай ук өйрәнүдән генә безнең сәламәтлегебезне дә карыйбыз, матурлыгыбызга да әһәмият бирәбез. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр. Беренчеләр турында шигебез икән, әйдәгез Әминә Кәримовна ишкә алыйга. Җаннан җан яралу, дөньяга сабый туу ул үзе бер мөгъҗиза. Әнә шул мөгъҗизаның тормышка ашуында акушер-гинекологларның өлеше зур. Алар кулында кешеләр язмышы. Бүгенге шәхесләр сәхифәсендә табиб, акушер-гинеколог, республика клиник хастаханәсенең бала тудыру бүлегендә 30 елдан артык эшләгән Наилә Гайнанова турында сөйләрбез. Күп еллар Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгында да хезмәт куя ул. Моңа өстәп, булачак табибларга да белем биргән. Шәхесләр сәхифәсен карыйк. Бала туу ул кешелекнең иң зур һәм иң серле мөгъҗизасы. Сабый Аллаһы Тәгаләдән бирелгән бүләк диләр. Ә инде нәниләрнең бу дөньяга аваз салуында арадашчылар, табиблар ярдәмгә килә. Акушер-гинеколог Наилә Гайнанованың үз исеме дә гарәпчәдән Аллаһ бүләге дигәнне аңлата. Ул әти-әнисенең бик озак көтеп алынган баласы булган. 1960 елда әни белән әтием өйләнешкәннән соң мин 68 елда гына аваз салганмын. Әтиемә 35 яшь, әниемә 30 яшь. Бик матур гаиләдә туып үстем. Аларда үзе бер династия. Наилә ханымның сеңлесе кардиолог, килене балалар табибы. Сеңлесенең улы да Казан дәүләт медицина университетында укый. Бу тормышта, бу дөньяда һәрбер кешенең үз миссиясы бар. Мәктәптә сырыйлары иң беренче көннән үк Казан дәүләт медицина университетына керүемне, һәм дә инде табиб булырга теләвемне, һәм дә инде именно акушер табиб булуымны әйтеп килдем бөтен кешегә дә. Медицина институтына керәм дип кичкенәдән олимпиадаларда катнаша, мәктәпне алтын медальгә тамамлый. Югары уку йортында да бик яратып, теләп белем ала. Укуын тәмамлауга республика клиник хастаханәсенең бала тудыру бүлегенә эшкә урнаша. 1991 елдан бирле шунда. Һәрбер бала, ул барысы да истә кала. 40 яшьтә 3 баласы, 24 атна була да эчендә үлә баласы. 25-26 атна була да, шул әле хатын-кыз белән әле дә мин элемтәдә торам. Ул менә 4нче баласы инде, бик куркып, менә шуның хәтле инде, аның эчендә курку ул хатын-кызның. Менә әле бүгенге көндә исән-сау, ул кыз балага 7 яшь, ул быел мәктәпкә бара торган кыз инде. Республика клиник хастаханәсенә бөтен Татарстаннан иң авыр пациентларны китерәләр. Кай вакыт урынга үзләренә дә барырга туры килә. Ул вакытта инде буханкалар белән дә йөргән вакыт булды. Кукурузники дигән вертолетларда да очкан вакытлар күп булды инде. Менә ул очраклар да бар. Исән калган әниләр, еллар үткән саен сине эзләп табып, рәхмәт әйтәләр, балалары килеп рәхмәт әйтәләр. Хезмәте вакытында Наилә Гайнанова төрле язмышлар белән очраша. Шуларның барысын җыеп, бу хакта китап язарга җыена. Әле алай гына да түгел. Ул Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгында да хезмәт куя. Ул эшләгән дәвердә 6 министр алмашына. Бик зур чират бүгенге көндә шушы менә мондай бюджетный эко ясар өчен. Бу яңа ысуллар, яңалыклар кертү чоры. Эш көннәрендә Наилә Гайнанова министрлыкта әниләр һәм бәбиләр сәламәтлеген кайгырту бүлегендә булса, шимбә-якшәмбе, бәйрәм көннәрендә перинаталь үзәктә. Әле шул вакытта үзенең улы Искәндәр үсеп килә. Ничектер бер кеше әйтте дә инде, менә Искәндәр, синең бит әниең шундый яхшы табиб дип. Аның ничектер бер әйткәне бар, мин ул кеше балаларын таптырганда кайсы вакытта иртән боткасыз кала торган идем дип. Әмма дә ләкин ул вакытта минем әтием әним исән иде.
Искәндәр кичкенәрәк вакытта алар миңа бик булыштылар. Найля Гайнанованы Казан дәүләт медицина институтына акушерлык гинекология кафедрасына укытырга да чакыралар. 5 ел сайын табиблар белемнәрен күтәрергә тиеш. Ул шуларга белем бирә. Акушерлык бит инде ул бит чынлап та шундый теге бомба дип әйтәбез инде без. Ул бомба, чөнки менә син көтәсең, барысы да яхшы булырга тиеш, ни булырга тиеш? Иң соңгы моментында шул бала тудыру кесарево сечение дип әйтәм инде, операция белән дә төгәлләнергә мөмкин. Шул арада карар кабул итәргә кирәк, шул арада югалып та калмаска кирәк, чөнки синең кулыңда әни һәм бәби язмышы. Соңгы җан исәп вакытында татарларның саны кимүенең бер сәбәбе дип балалар аз тууын әйткәннәр иде. Гомумән бу процесс ил күләм күзәтелә. Татарстанда вәзгыять ул кадәр начар түгел. Быел узган елдан 177 балага азрак туган. Балалар тусын иде дим, чөнки кичкенә бала бит ул дөньяга шундый үз нуры белән керә, ул үз ризыгы белән керә. Найля Гайнанованың хатын-кыз белән сөйләшеп, йөклелекне саклап калган очраклары да күп икән. Ул вакытта туган балалар арасында бик талантлы шәхесләр бар ди ул. Ахырдан әниләре үзләре килеп рәхмәт әйтәләр. Ялгыш адым ясаудан саклап калган табиб хөрмәтенә сабыйларына Найля исеме кушучылар күп. Яшьләр бит инде күбесе карьера ясыйм ди, башта квартира булсын ди, аннары машина алыйм ди, аннары әле эштә берни дә булса дәрәҗәле эш булсын ди. Күп очракта хатын-кызның менә моңа юкка сарыф иткән еллары китеп бара. Шуңа күрә баланы вакытында табырга кирәк. Республика клиник хастаханәсендә бала табучылар һәр вакыт күп. Елына 8000 тирәсе нарасый дөньяга килә. Бер тапкыр шулай әллә 15 кесарево булды сутка буенча. Ул төрлечә була. Психологик яктан да гаилә бала тууга менә шундый әзер булып барырга тиеш. Һәм инде физиологик яктан да. Монсын инде табиб буларак әйтәм. Зәгыйфь, мискин орлыктан, мискин зәгыйфь үсентибарлыкка килә. Әгәр дә инде хатын-кыз үзенең сәламәтлеген карап, әйбәтләп табибларга барып, йөклелек чоры алдыннан кирәк витаминнарын кабул итеп, кирәк анализларын биреп, һәм дә инде бөтен әгъзаларын әйбәтләп сәламәтләндереп килсә, шушы бала табу чорына, ул вакытта инде бала табуда депрессияларсыз уза, сәламәт әнидән сәламәт бала туа. Табиб кеше өйгә кайтуга табиб булудан туктамый. Геленджикка, санаторийга, мати-дитя путевкасы бирделәр дә, шунда самолет белән очабыз бит инде. Бер яшь кенә студент бала Казанда укыган инде, әнисе Краснодарда яши. Бу самолетта оча башладык да, аның тулгагы тотынды. Мин шул вакытта әле самолетта балада таптырган идем. Бу шул 94нче еллар булды микән? Андый очраклар да булды. Чөнки син табиб. Син табиб булгач, син тәүлек буе табиб булырга тиеш. Найля Гайнанова республиканың атказанган табибы булудан тыш, яраткан әни һәм дәвәни дә. Улыма җитмәгән игътибарны оныкларыма бирергә тырышам ди. Син аларга тормышта булган тәҗрибәңне дә бирәсең килә. Син аларны кайдыр да булса алып та барасың килә. Син аларны һич шиксез матур итеп киендерәсең дә килә. Найля Гайнанованың яраткан шөгыле сәяхәт итү. Ял итәргә мөмкинлек чыгуга очкышка билет ала һәм дөнья күреп башка кеше булып кайтам ди. Шулай ук туган нигезенә кайтып килүдә аның җанына сихәт бирә. Ә инде эшенә ул һәр вакыт ашкынып, яратып бара. Безнең профессиядә, акушерлык профессиясында очраклы гына кешеләр булмасын иде. Алар үз профессиясын гомерлеккә яратып, кешеләрне яратып, авырлы хатыннарны яратып, аларның гаиләләрен яратып, алар белән аралашып, шулай итеп яши торган булсыннар иде. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Свердловск өлкәсенең Урал татарлары халыклар дуслыгын үстерү иҗтимагый оешмасына 5 ел тулды. Шушы кыска вакыт эчендә әлеге оешма Свердловск өлкәсенең татар конгрессы белән берлектә Урта Урал халкы көннәрен, төбәк сабантуй бәйрәмен уңышлы гына үткәргәннәр. Шулай ук милләт ханбикәсе дип исемләнгән матурлык һәм талант фестиваль конкурсы да алар оештыруында узды. Әлеге үзенчәлекле бәйгенең оештыручысы, илһамчысы Суфия Хәмид кызы Таминдарова. Ул уңышлы эшкуар, меценат, 5 бала әнисе. Киләсе сюжетны карыйк.
2024 ел башында үткәрелгән Урал татарлар активистлары форумында Суфия Хамид кызы Таминдарова Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев тарафыннан рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Бу яшь хатын Екатеринбург татарларының күптәнге хыялларын тормышка ашыра. Аның үҗәтлеге, максатчанлыгы һәм оештыру сәләте ярдәмендә Урта Урал башкаласында Советлар Союзы герое, татар шагыйре Муса Җәлилгә бюст урнаштырыла. 2019 елда Суфия Таминдарова иҗтимагый оешмасы белән бергә Урта Урал халыклары көннәре һәм Свердловский өлкә Сабантуенда татар ишегалларын оештыру вазифасын ала. Урал татарлары чатыры шул бәйрәмнең бизәге булып тора. Королева нации, милләт ханбикәсе, матурлык һәм сәләт фестивале бәйгесе Екатеринбург шәһәрендә мөһим мәдәни чара булып уздырыла. Ул Свердловский өлкәсенең милли мәдәни оешмалары ассоциациясе һәм шәһәр хакимияте берлеге белән оештырыла. Җиңү өчен 16дан алып 52 яшькә кадәрге чит ил һәм Россия төбәкләреннән килгән 19 катнашучы көрәшә. Уралда бәйге беренче тапкыр үткәрелә. Суфия Таминдарова оешмасы үз алдына яңа максатлар куюны дәвам итә. Сейчас мы работаем над тем, чтобы у нас появилась изначально улица Тукая, но нам предложили тоже в Садовом. Бүген көн кадагында Екатеринбург шәһәрендә Тукай урамын булдыру мәсьәләсе тора. Безгә Садовый бистәсен тәкъдим иттеләр, ләкин ул безнең таләпләргә туры килми. Суфия Екатеринбург шәһәренә Үзбәкстан Республикасының Наваи шәһәреннән бала чагында ук гаиләсе белән бергә күченә. Еллар уза ул Екатеринбург дәүләт театр институтын һәм Урал юридик университетын тәмамлый. Үз эшен башлап җибәрә. Әле беренче уку йортында укыганда кияүгә чыга, кызлары туа. Хәзер 5 бала анасы буларак, ул туган телне өйрәнү ихтияҗын тоя. Ире Никита Суфияның бар эшләрендә дә таяныч. Ее имя переводится именно как мудрая. И мыслители такие Суфии были. Грек теленнән аның исеме Зирәк дип тәрҗемә ителә. Суфия да һәр авыр эшнең чишү юлын таба. Кешеләрнең асылын күрә, үз алдына куйган максатларга ирешә. Әнисе Мәрьям апаны күргәч, Суфияның матурлыгы, мәрхәмәте, сәләте һәм татар җанлы булуы кемнән күчкән икәнен аңлыйсың. Көннәр түгел, айлар үттеләр. Суфия Таминдарованың өендәге һәр кеме, ире, балалары, әнисе дә тәрбия, наз һәм игътибар тойып яши. Йорт хайваннары да караулы. Среди детей старше меня только Марьяна. Ей 19 лет. Балалардан миннән олысы Марьянна, аңа 19 яшь, аннан соң Яна, аңа 8, Макарга 5, Данькага 3 яшь. 5 лет. Потом идет Данька, самый младший, ему 3 годика. Тормышында һәм эшендә очраган һәр кемгә Суфия ханым хөрмәт белән карый. Уртак эштә ышану, вазифаларны дөрес итеп бүлү булмаса, куелган максатларга ирешү авыр булыр иде. Эшендә уңышларга ирешүдән башка, әлбит бәхетле хатын-кыз булу да бик мөһим. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Уңган хатын-кызлар төмәнне гөрләтә. Төрлесен өйрәнәбез бер-беребездән, һәм шулай ук өйрәнүдән генә безнең сәламәтлегебезне карыйбыз, матурлыгыбызга да әһәмият бирәбез. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр. Беренчеләр турында шигебез икән, әйдәгез Әминә Кәримовна ишкә алыйга. Милли мәдәниятне үстерү, гореф-гадәтләребезне саклау, үсеп килүче яшь буында әхлак тәрбиясе, буларның барысы да төмәннең активист хатын-кызларының иң төп бурычларының берсе. Уңган хатын-кызлар клубы ишекләре күптән түгел генә ачылган булса да, катнашучылар көннән-көн арта. Бирдә кызлар, әниләр, дәвәниләр белән бергә җыелышып, көн кадагында булган мөһим мәсьәләләрне хәл итә, тәҗрибә белән уртаклаша, төрле остаханәләр оештыра. Иң мөһиме бу очрашулар ана телебездә үткәрелә. Сүз җирле хәбәрчеләребезгә. Исәнмесез, хөрмәтле кызларыбыз, апаларыбыз. Бүген без инде очрашуга килдек. Өлкә татар мөхтәриятының уңган хатын-кызлар клубы проекты үз эшен нибары 3 ай элек башлаган. Бу вакыт эчендә инде 9 җыелыш үткәрелгән. Клубка 100гә якын катнашучы теркәлгән.
Клубның төп бурычы татар мәдәниятен саклап калу. Хатын-кызлар биргә ял көннәрендә җыела. Чәй табыны янында татар җырларын җырлый һәм шулай ук тәрбия һәм бәхетле гаилә серләре белән уртаклаша. Безнең бүгенге көнгә инде 95 кеше язылган. Әйтим бит, яңа гына башласак та киләләр, төрле һөнәрләре, аларның безне өйрәтәләр, без өйрәтәбез аларны. Клубка төрле яшьтәге хатын-кызлар йөри, әбиләрдән алып яшь кызларга кадәр. Иң мөһиме үсеп килүче буын белән фикер алышу, аларга файдалы киңәшләр бирү мөмкинлеге дип катнашучылар. Бәйли, юк башта. Молодец. Афәрин, яшьләрбез менә шундый эшләй. Айга бер тапкыр биредә осталык дәресләре үткәрелә. Шундыйлардан милли бизәк кулланып эмблема ясау, изү тегү, бияләй бәйләү дәресләре. Йыелышы бен яңа башланды дигәндә 4-5 йыелыш булды. Менә үткән дәрестә инде без мин инде эшләп алган түшелдерекләр. Милли бию һәр җыелышның аерылгысыз бәрелеше булып тора. Гармунга кушылып бии дә җырлый да кызлар. Аяклар тыңламый, биергә ашыга ди алар. Мәдәни юнәлештән тыш хатын-кызлар үзләре турында да онытмый. Айга бер тапкыр биредә сәламәтлек һәм матурлык темасына мастер-класслар үткәрелә. Дөрес туклану рационын булдыру, бизәнү серләре һәм ялык бәйләү дәресләре үткәрелә. Безнең арабызга төрле һөнәрле кызлар, апалар киләләр. Төрлесен өйрәнәбез бер-беребездән. Киләчәктә татар телендә спектакль куярга да ниятлиләр. Аларга уңышлар теләп калабыз. Диана Бикмуллина, Рөстәм Сылтыкиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Дөрес киләчәккә атлаганда аның узганын барлау мәслихәт. Яңа гасыр каналында төрле елларда эфирда узган тапшырулар, дикторлар хакында хатирәләребезне барлауны дәвам иттерәбез. Сүз тарихи кадр сәхифәсендә татар телевидениесендә 60 ел тугры хезмәт итүче хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Бүген ул шәхси архивыннан нинди кызыклы мәгълүматлар җиткерер? Белербез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүгенге сүзебез әле моңа кадәр Татарстанда андый сәнгатьнең булмаган түре. Татарстанда телевидение оешу тарихына багышланган сәхифә булыр. Бу эшне башлап йөрүчеләр менә шушында үзенең гомерен багышлаган күпме күренекле шәхесләр телевидениедә эшләде. Татарстан телевидениесен оештыручыларның беренчеләр турында сөйлибез икән, әйдәгез Әминә Кәримовна искә алыйк. Ул училищены тәмамлаганнан соң 1949 елдан радиода диктор булып эшли. Анда 10 ел эшләгәннән соң җитәкчелек аны телевидениега диктор итеп күчерә. Әминә апай буенча бик күчәсе дә килмәгән иде, ләкин инде шулай яңа сәнгатькә кереп китәргә мөмкинлек биргәч, рәхәтләнеп эшләгәнмен икән дип сөйлидер иде. Аннан соң яңа яшь дикторлар килә башлады. Иркә Сакаева эшли башлады, Абдулла Дубин эшли башлады. Аннан инде Лениногорскидан мине дә Казанга алдылар. Лия Заһидуллина эшли башлады. Аннан инде Хамматова Илмира эшли башлады. Аннан Наилә Нугманова. Әле бер бәйрәмдә бөтенебез бергә җыелдык та, кара әле, үзем тәрбияләгән егет кызлар белән икәнмен дип рәхәтләнеп фотога төшкән иде. Дикторларны элекеме, хәтта әйтәләре визитный карточка студия дип инде. Бер яктан Әминә Кәримовна телевидениеда
дикторлык профессиясына нигез салучыларны, аны сәнгать дәрәҗәсенә күтәрүче бик оста оештыручы иде. Ул Татарстанның һәм РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре. Ничектер менә шулай ничә ел бергә эшләнгән икән. Аның киңәшләре минем үземә бик нык ярдәм итте. Шуңа күрә мин менә шундый шәхесләргә гомер буе рәхмәтле булып яшәдем. Ничектер ул вакытта әле Әминә Кәримовның, Әминә апаның республиканың язучылары, шагыйрьләре белән бергә дус эшләү, җырчылар белән дус эшләү нәтиҗәсендә яңа елда яңа җыр дигән тапшырулар тизмәсен ачтылар. Мәгънәсе, ел дәвамында, әйтик, быел, шушы елда язылган яңа шигырь, яңа җыр башкаручысы менә шушыларны гына январьның 1нче яртысында бирә идек. Әле 4-5 ел бу тапшыруны үземдә алып бардым. Бусы бер. Менә бу яктан шагыйрьләрне, җырчыларны, композиторларны менә шундый эшкә рухландыра алуы Әминә Кәримовның эше. Менә шулай яшәгәч, шагыйрьләр, язучылар аңа бик матур култамгалар димме, автограф димме, шулай китапларда бүләк иткәннәр икән. Мәсәлән, Мустафа Нугман сихрле зәңгәр экран күзгесеннән безгә елмаеп карый-карый әдәбият вә сәнгатьнең таңлаучылар күңеленә ирештә килүче дустыбыз Әминә ханымга. Аннан Әминә Кәримовның дусты бик әйбәт аралашалар иде. Туган телебезнең талсымчысы Әминә Сафиуллинага дип үз китабын бүләк иткән. Менә бит ничек булган. Мин сезнең бәйрәмегездә сезгә зур уңышлар, һаман шулай үсүегезне, һаман шулай яңалыклар ачуыгызны, яңа цикллар, яңа тапшырулар, яңа алып баручылар, яңа журналистлар тууын телим. Бәхетле булыгыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Татарстанда сәнгатьнең моңа кадәр күрелмәгән төренә нигез салучылар, шушы эшнең кыйбласын билгеләүчеләр турында сүзебезне киләчәктә дәвам иттеребез дип уйлыйм. Чөнки алар үзләренең хезмәтләре белән, тамашачылар алдында ирешкән казанышлары белән моңа лаек. Бүгенгә шулар, тапшыруыбызны Эльвира Әхмәтова шигырь юллары белән төгәлисе килә. Син хатын кыз диләр миңа, аңлый алмыйлар холкым. Иртән кояш, кич болыт мин, я салкын мин, я ялкын. Син гүзәл зат диләр миңа, белмиләр чын дөресен. Кирәк икән ташны ярып, утка суга керермен. Хөрмәтле хатын кызларыбыз, сезне тагын бер кат бәйрәм белән котлыйбыз. Кояшлы матур көннәр сезгә. Исән-имин булыгыз.